Казан. 7-9 декабрь 2012 ел. Бөтендөнья татар конгрессының 5-нче корылтайы. Планета буенча сибелеп яшәгән милләттәшләрне тарихи ватан яңадан үзендә очраштырды. 800 делегат һәм 300-дән артык кунак. Россиянең 61 төбәгеннән, дөньяның 34 иленнән алар. Быел делегатлар татар милләте алдында торган проблемаларны чишү юлларын эзләү, актуаль мәсьәләләрне караудан тыш, соңгы 20 елда башкарылганнарны да барлады. 5-нче җыен тантаналы рәвештә Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры бинасында ачылды. Специально приветствия большие вам из Кыргызстана, лично с супругом Алмазбека Шашевича. Затлы ул кызларга бай безнең татар халкы. Аларны дөньяның төрле почмагында да очратырга була. Менә шундый шәхесләребезнең берсе Рәйсә Минәхмәт кызы Атанбаева белән без Кыргызстанга сәфәребез барышында кабат очраштык. Кабат дим, Казанда бөтен дөнья татар конгрессының 5-нче съездында ул шәрәфле кунак буларак катнашкан иде. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов кабул иткәндә дә, Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев белән очрашканда да, минем күңелем һәм йөрәгем һәрвакыт Татарстан белән дигән иде. Бишкәктәге очрашу вакытында да ул нәкъ шул ук фикерләрне җиткерде. Бишкәк шәһәренең 25 еллык тарихы булган Туган тел татар-башкорт оешмасында үзебезнең кеше диләр. Ул безнең милләтнең бер вәкиле. Рәйсә ханым тамырлары белән Татарстаннан. Аның әти-әнисе республикабызның Сарман белән Бөгелмә районыннан. Бишкек шәһәрендә эшләп килүче Туган тел татар-башкорт оешмасының 25 еллыгында катнашу, Кыргызстанда яшәүче татарлар белән очрашу, фикерләшү өчен барган сәфәребездә Кыргызстан президентының Хәләл Җефете, Сәламәт ил иҗтимагый фондының рәисе, Кыргызстан дәүләт медицина академиясе доценты Рәйсә Минәхмәт кызы Атанбаева белән очрашуыбыз менә бу сәяхәтебезнең тагын бер матур мизгеле булды. Большое спасибо за ту работу, которая велась в Кыргызстане, нашей диаспоре, ее руководителю, нашей Гульсине Хайдаровне. И очень рада приезду, погода этому способствовала. 37 градусов, это, ну, можно сказать, даже мы радуемся этой погоде, потому что надо сказать, что весна и лето были прохладные. И, наверное, это вот благодаря тому, что едут дорогие гости, и погода удалась на славу. Андый кешеләр әз була, без горурланабыз, безнең үзебезнең татар кызыбызның теләге алып бит әле. Була бит кешеләр. Үскәрә күтәрелдем, мин тагын да үземне күтәрәм диләр. Юк, шунысы юк. Шуның аркасында аның эше алга да барачак, Алла берсә, ярдәмчеләр дә булачак. Аның менә кемнең хатыны татар, иренең дә эше уң була. Ирләр дә шуларга китә. Шуның менә безнең президентны хәзер бөтен yerдә сыйлыйлар. Аллага шөкер, мин сөенәм. Мин дә телевизордан сөйләгән вакытында инде мин авызымны карап ачып торам. Сезне көтәбез хөрдәем безгә кунакка килегез. Матур ерләребез бик күп сезгә күрсәтергә. Безнең йөрәк сезнең йөрәк белән бергә. Менә шундый җылы, гади мөгамәләдәге очрашу булды ул.